Разия апа Бикшентаева Олы Кибахужа авылында гомер итә. Ул улы Рауил абый тәрбиясендә яши. Шушы көннәрдә аңа 105 яшь тулды. Разия ханымны районыбыз җитәкчеләре тәбрик итеп, истәлекле бүләк тапшырды. Разия апа, ничек хәлләре? Разия Бикшентаева яшь вакытта ук начар ишеткән. Шулай булса да, гомере хезмәттә узган. Әнисенең озак яшәү серен улы дөрес тукланудан күрә. Узак яшәүнең сере шул тозсыз ашаудан дип беләм инде мин. Карлыган бар исәбенә чәй эчте гомере буе. Тозлай бер ашамады. Мен шул дип уйлыйм инде бүтән кешедән аерма бүтән ни уйнаны. Хезмәттә дә үткән инде гомере дәгән. Әйе, хезмәттә үтте гомере 65-кә хәзер эшләде ул. Әтилде. Разия ханым бер ул, бер кыз тәрбияләп үстергән. Бүгенге көндә 8 оныгы, оныкчыгы бар. Күрше авылда яшәүче Рабига кызы да әнисенең хәлен белеп, ярдәм итеп яши. Разия абый 100 яшенә хәтле телевизордан тапшырулар караган, газета, журналлар укыган. Бүгенге тормышына шөкер итеп, тыныч, картлык кичерә 100 яшь Раби. Илмир Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе.